Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина однаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды алга таба карагыз. Чоллыда кыздамыкка каршы тоталь вакцинация башлана. Прививка кемнәргә тиеш? Медицина университеты студентлары безнең шәһәрдә белем алам. Уку процессы ничек оештырылачак? Чоллы дөнья күләм татарча диктант акциясына кушылды. Аның барышын Ләйсән Ханова күзәтте. Чоллыда кызамыкка каршы вакцинация башланачак. Бүгенге көндә әлеге инфекция 4 шәһәрдә эшебездә ачыкланган. Россия Федерациясының санитар кагыйдәләре буенча мондый очрактан соң 1 яшьтән алып 6 яшькә кадәрге бер тапкыр гына прививка ясаткан яки бөтенләй ясатмаган сабыйларга вакцинация уздырыла. Исегезгә төшерәм, кызамыкка каршы прививка 2 тапкыр 1 һәм 6 яшьтә ясала. Авыруның минималь клиник билгеләре генә ачыклануын исәпкә алып, элемтәләрнең бөтен чылбырын тикшерү мөмкин түгел дип хәбәр итте сәламәтлек саклау министры урынбасары матбугат конференциясында. Әлеге вакцинация кампаниясе әлеге инфекцияга каршы бердән-бер чара дип билгеләде Сергей Осипов. Чоллыда 2-нче шәһәр хастаханәсендә Казан дәүләт медицина университетының дәвалау факультетының 6-нчы курс студентлары өчен уку базасы ачылды. Укытуның мондый формасы уникаль һәм беренче тапкыр Россиянең медицина югары уку йортлары арасында практик сәламәтлек саклау белән тыгыз бәйләнештә кулланыла. Безнең шәһәргә килгән 7 студент тәҗрибәле белгечләр белән тыгыз элемтәдә эшләячәк. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Бүген студентлар 2-нче шәһәр хастаханәсе стеналарында беренче көн алар өчен төгәл инструктаж үткәрделәр. Пока не знаю точно, кем собираюсь быть, но, скорее всего, либо эндокринология, либо дерматовенерология. Насчет будущего хотелось бы, да, приехать сюда, потому что в Казани очень мало мест на ординатуру, на поступление, на вообще работать. Все укомплектовано на 100%, а здесь еще есть какой-то шанс. Укыту күбрәк практикага юнәлдереләчәк. Апрель ахырына кадәр студентлар белемнәрен камилләштерәчәк. Теорияны белем бирү порталында дистанцион рәвештә ала. Сейчас нет понятия интернатуры. И после окончания любого медицинского вуза выпускник, врач, пройдя первичную врачебную аккредитацию, аккредитацию, он сразу начинает работать в первичной сети врач-участковый терапевт или врач-участковый педиатр. Мондый тәҗрибә яңа кадрлар барлыкка килүгә юнәлдерелгән. Әлегә 2-нче шәһәр хастаханәсе белгечләр белән 100%-ка тупланган. Әмма шәһәрдә шулай да айрым белгечләргә ихтыяҗ зур. Алга таба чыгарылыш сыйныф укучыларын ординатурага максатчан әзерлек өчен җибәрергә мөмкин булачак. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Чоллы бөтен дөнья татарча диктант акциясына кушылды. Ул 27 октябрьдә шәһәрдә 3 урында, 2-нче гимназиядә, 4-нче мәктәптә һәм Эврика мәдәни үзәгендә оештырылды. Чарада 500-гә якын шәһәрдәшебез катнашты. Ул көнне барлыгы 20 илдә, Россиянең 60 төбәгендә татар телендә диктант яздылар. Акциянең барышын хәбәрчебез Ләйсән Ханова күзәтте. 2-нче гимназиягә татарча диктант язарга килүчеләрне ишек төбеннән үк бәйрәм рухы каршылады. Татарча җырлар яңгырый, акциядә катнашучыларны теркәү бара. Акцияның максаты гомумән татарча грамоталы язуга халыкны игътибар иттерү, татар әдәбиятына, татар мәдәниятына карата кызыксыну уяту булып тора. Диктант язу өчен классик язучыбыз Гаяз Хакыйның күз әсәре сайланган. Аны әйтеп яздыру өчен филологларга һәм укытучыларга гына түгел, танылган журналистлар, язучылар һәм артистларга да ышанып тапшырдылар. Мин беренче тапкыр шундый җитди аудиторияга чыгып диктант яздырам. Бу минем өчен бик яңа бер әлбәттә. Миңа калса текст бик җиңел түгел, әмма дә ләкин ул безнең телебезнең тагын бер кат матурлыгын ача, күрсәтә. Диктант язучылар арасында төрле һөнәр ияләре, төрле яшьтәге шәһәрдәшләребез. Күпләр өчен бу чара белем дәрәҗәсен тикшерү белән генә шикләнми. Бу халкыбызга хөрмәт һәм ярату билгесе дә. Мин үзем беренче тапкыр игенлегендә катнашканы бар. Аның артында мин дә калышмыйм дип катнашырга килдем әле менә хәзерге вакытта. Үзем укытучы булып эшлим һәм үземне сынап карарга уйладым бу ел. Татар телен белү ул һәрбер татар кешесенә фарыз әйбер. Шуңа күрә мин үземнең белемнәремне тикшерергә булдым. Һәр җирдә тынлык. Язабыз. Татарча диктантны 4-нче мәктәптә һәм Эврика мәдәни үзәгендә дә яздылар. Нәтиҗәләр 1 ай эчендә билгеле булачак. Аны һәркем үзе diktant.tatar сайтына кереп белә алачак. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Татар җәмәгатьчелеге танылган музыкант Татарстанның от казанган мәдәният хезмәткәре Шәфәгать Салихов белән хушлаштым. Шәһәрдәшебез шимбә көнне Казан-Чаллы юлында автомобиль һәлакәтенә очрап вафат булды. Шәфәгать Салихов җырчы Салават Фәтхетдиновның беренче баянчысы иде. Аны республикада гына түгел, бөтен дөньяда да талантлы музыкант буларак белделәр. Ул музыка укытучысы булып та эшләгән кеше, хезмәттәшләре Шәфәгать Салиховны тормышта да, сәхнәдә дә кешелекле, көләш йөзле кеше буларак искә ала. Баянчыга быел августта 60 яшь тулган иде. Шәфәгать Салиховны туган ягы Азнакай районы Татар Шуган авылына җирләделәр. Чаллының башкарма комитет сайтында беренче төзүчеләргә багышланган стела өчен тавыш бирү барам. Хәзер төзүчеләр стеласы өчен SMS хәбәрләр ярдәмендә тавыш бирергә мөмкин. Моның өчен 8-905-371-35-39 хәбәр җибәреп тавыш бирергә була. Тексты үзеңә ошаган вариантның номерын күрсәтергә кирәк. Монументаль комплексны шәһәр төзелеше советында архитекторлар тәкъдим иттеләр. 18 ноябрьгә кадәр 6 эскизның берсен сайларга мөмкинлек бар. Әлеге һәйкәл Казан ягыннан Чаллыга кергәндә ял һәм мәдәният паркы янында урнаштырылачак. Хәзер рекламалы мәгълүмат. КамАЗ мәдәният сараенда Чаллы артистларының иҗат сезоны ачылу уңайыннан Йолдызлы яңгыр фестивале узды. Тамашачылар өчен бой программа әзерләнгән иде. Берничә сәгать дәвамында танылган җырчылар, биючеләр, цирк акробатлары чыгыш ясады. Йолдызлы яңгыр фестивален Болгар бию театры ачып җибәрде. Аларның чыгышын тамашачылар зур алкышларга күмде. Сәхнәгә чыккан һәрбер артистны шулай җылы кабул иттеләр. Быелгы концертның үзенчәлеге яңа композициялар белән беррәттән халык яратып кабул иткән җырлар да яңгырый. Бу концертның юнәлеше ретро. Концертның шулай дип аталуы әйтик шундый элек менә җырчыларның башланган вакытта җырлаган җырларын халыкка ишеттерү, кабаттан искә төшерү, әлбәттә, ансы да матур күренеш. Биредә тамашачы тере музыка тыңлады, цирк акробатларының чыгышын да күрде. Кичә дәвамында танылган алып баручылар килгән кунакларга күтәренке кәеф бүләк итте. Йолдызлы яңгыр фестиваленең иганәчеләре Тателеком компаниясе һәм Совушка балалар өчен уенчыклар кибете. Совушка знает, что ваш малыш жила. Молодец, меня Совушка. Концертка килгән шәһәрдәшләр бәйрәм спонсорының отышлы тарифлары белән танышты. Шунда ук кушылу мөмкинлеге дә бар иде. Артистларның иҗат сезоны ачылуга багышланган концерт шәһәребездә күркәм гадәтләрнең берсе. Аның дәрәҗәсе елдан-ел арта бара һәм ул Чаллы тамашачысының иң көтеп алган музыкаль бәйрәмнәрнең берсе. Тамашачыларыбыз булсын, яңа җырларыбыз булсын, менә шулай сәхнәләрдә басып әле җырларга язсын дибез. КамАЗ мәдәният сараенда Киров мех фабрикасы күргәзмәсе ачылды. Сатуда табигый туннар һәм баш киемнәре. Күргәзмә ярминкә 3 көннән көн эшләячәк. Шәшке, мутон, нутрия, каракуль, төлке һәм Чернобурка. Киров мех фабрикасы бик күп төрле туннар тәкъдим итә. Киемнәрнең сыйфаты яхшы. Теккән вакытта ук һәрбер тун җентекле контроль уза, ди җитештерүчеләр. Беренче сәгатьләрдә ук ярминкәгә берничә дистә кеше килде. Ассортимент шуб очень большой. Первое, что попалось в глаза, такая шубка большая, коротенькая, красивая. Бәяләр кулай, барлык туннарга 20%-тан 50%-га кадәр ташлама бирелә. Шулай ук 3 елга рассрочка ясыйлар. Үлчәмнәр 40-тан 68-га кадәр. Бердә һәркем үзе яраткан төстәге һәм бәядәге үз зәвыгына туры килерлек тун сайлый ала. Любая модница, посетив выставку меха, будет приятно удивлена и не разочарована. Милые дамы, не экономьте на красоте. Приходите. Киров мех фабрикасының күргәзмәсе 29 октябрьдән 31 октябрьгә кадәр эшли. Адресы КамАЗ мәдәният йорты. Эш сәгате 10-нан 19 сәгатькә кадәр. Бүгенге нашлар, мин сезнең белән сау булашам, җылырак киенегез, сау булыгыз. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей, зимние 4500. Размеры до 72-го. Экспокама, проспект Московский, 140Б. Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия и ведение беременности. Хочешь настоящую русскую шубу по честной цене? Тогда не пропусти распродажу от фабрики «Меха Вятки». Скидки до 50%. Только со 2 по 4 ноября в Экспокаме.